Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 23 июнь сишәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авасы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм иярчен аша Вот-Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән Төрки дөньяның мәдәни мирасы язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Илбашы идарәсе белдерүенә караганда, Төркия илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоган Гыйрак премьер-министры Али Фалих Әл-Зайди белән телефон аша сөйләште. Алар ике яклы мөнәсәбәтләр, шулай ук региональ һәм глобаль тәрәккыятлар турында фикер алыштылар. Сөйләшү барышында илбашы Эрдоган Төркиянең Гыйрак белән бәйләнешләрне ныгыту теләген яңартып, ике күрше ил арасындагы мөһим хезмәттәшлек мөмкинлекләренә басым ясады. Эрдоган бигрәк тә энергетика, саклану сәнәгате һәм транспорт кебек төп тармакларда тагын да тирәнрәк хезмәттәшлек өчен зур потенциал барлыгын билгеләп үтте. Бу сөйләшү Анкара Багдад белән уртак икътисади һәм стратегик мәнфәгатьләргә нигезләнгән мөнәсәбәтләрнең яңа этабына керүне максат итеп куйган чорда узды. Илбашы Эрдоган Гыйрак премьер-министрын киң кылачлы фикер алышулар өчен Төркиягә чакырды. Илбашы идарәсенең элемтә бүлеге башлыгы Бурханиттин Дуран N-Social аккаунтында ясаган белдерүендә, Польша илбашы Навроцкийның 23-24 июнь көннәрендә Төркиягә рәсми сәфәр кылачагын белдерде. Дуран әйтүенчә, сәфәр кысаларындагы сөйләшүләрдә Төркия Польша мөнәсәбәтләре төрле яклап каралачак. Гамәлдәге хезмәттәшлекне тагын да үстерү өчен ясалачак адымнар тикшереләчәк. Ул шулай ук ике яклы мөнәсәбәтләр белән беррәттән көнүзәк региональ һәм глобаль мәсьәләләр турында фикер алышуда көтелүен җиткерде. Төрки дәүләтләр арасында электрон сәүдә һәм цифрлы хезмәтләр җиңеләячәк. Төркия сәүдә министрлыгы белдерүендә, Төрки дәүләтләр оешмасына әгъза дәүләтләр хөкүмәтләре арасында цифрлы икътисад партнерлыгы килешүен раслау турындагы канунның рәсми газетта басылып чыгуы хәбәр ителде. Белдерүдә Төркиянең Азәрбайҗан һәм Үзбәкстаннан соң әлеге килешүгә кагылышлы эчке раслау процессын тәмамлаган 3нче ил булуына басым ясалды. Шулай ук Кыргызстан белән Казакъстанда эчке раслауларын тәмамлаганнан соң килешүнең гамәлгә керәчәге җиткерелде. Белдерүдә килешү турында мәгълүмат бирелеп булай диелә. Килешү белән Төрки дәүләтләр оешмасына әгъза дәүләтләр арасында электрон сәүдә, цифрлы хезмәтләр һәм чик аръягы мәгълүматына нигезләнгән икътисади эшчәнлек алдындагы киртәләр бетерелеп, әлеге эшчәнлекләр җиңеләйтеләчәк һәм уртак кагыйдәләр кабул ителәчәк. Шулай итеп, цифрлы икътисадта интеграцияланган һәм фаразлана алган хезмәттәшлек нигезе булдырылачак. Шулай ук белдерүдә Төрки дөньяда сәүдә һәм технологик интеграцияны ныгыту, эшханәләрнең цифрлы базарларга ирешүен җиңеләйтә торган инновацион технологиялар куллануын тәшвик итү һәм региональ көндәшлек сәләтен арттыруга игътибар җәлеп ителде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Дәүләт матбугат чаралары хәбәр итүенчә, Иранның баш сөйләшүчесе Мөхәммәд Багир Галибов АКШ Израильнең Иранга каршы сугышын туктату максатыннан алып барылган сөйләшүләрдән соң Ормуз бугазы Тәһран тарафыннан идара ителәчәк дип белдерде. Ирна җиткергәнчә, Галибов сөйләшүләрдән кайтышлый, Ормуз бугазы бер кайчан да сугышка кадәрге хәленә кайтмаячак һәм халыкара хукук нигезендә Иран Ислам Җумһурияте тарафыннан идара ителәчәк дип әйтте.
АКШ рәсмие үз исемен әйтмәү шарты белән ясаган белдерүендә АКШ үзәк командирлыгы аша Ливандагы Израиль һәм Хизбуллах арасындагы бәрелешләрне реаль вакыт режимында күзәтеп бару өчен күзәтү механизмын эшләтеп җибәрүен әйтте. АКШ рәсмие журналистларга булай диде: "Безнең уртак максатыбыз көч куллану циклын тулысынча туктату. Без ике суверен дәүләт буларак Израиль һәм Ливанга сөйләшүләр алып барырга, тынычлык һәм иминлеккә ирешү юлын табарга мөмкинлек тудырабыз. Сөйләшүләр ике ил арасында киң кылачлы тынычлык һәм иминлек килешүен алга җибәрү өчен дәвам итәчәк." Рәсми вәкил күзәтү механизмының җомга көнне АКШ дәүләт сәркатибе Марко Рубио, Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяху һәм Ливан илбашы Джозеф Аун арасындагы сөйләшүләрдән соң булдырылуын билгеләп үтте. Сәламәтлек саклау вәкаләтләре сүзләренчә, Газзада Израиль һөҗүмендә бер фәләстинле студент һәлак булган, 3 кеше яраланган. Бу узган елның октябреннән бирле гамәлдә булган утны туктату килешүен бозуның соңгы очрагы. Фәләстин Кызылайы Газза шәһәренең көнбатышындагы Әл-Рахаб сәүдә үзәге каршында граждан машинасына һөҗүмнән соң 17 яшьлек кызның мәетен һәм 3 яраланган кешене Әл-Сарая кыр хастаханәсенә илтүләрен хәбәр итте. Газза сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматларына караганда, утны туктату гамәлгә кергәннән бирле Израиль һөҗүмнәрендә 1021 фәләстинле һәлак булган һәм 3249 кеше яраланган. Төбәк губернаторы Александр Гусев Украина тарафыннан Русияның Воронеж шәһәренә оештырылган ракета һөҗүмендә ким дигәндә 5 кешенең һәлак булуын белдерде. Губернатор шулай ук дистәләгән кешенең яралануын һәм һөҗүмнең шәһәрнең сәнәгать объектларына зыян китерүен әйтте. Губернатор төбәктәге ракета куркынычы турында кисәтүнең бетерелүен һәм навигация мәгълүматын ачыкларга мөмкинлек биргән фото һәм видеоларны интернетта уртаклашмау турында кисәтте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Кай вакыт кайбер географик урыннар карталарда сызылган шикләр белән түгел, хәтерләрдә сакланып калган көйләр аша яши. Кай вакыт елга, тау яки шәһәр ташлары һәм туфрагы белән түгел, тавышы белән истә кала. Кешелек тарихы дәвамында сансыз дәүләтләр төзелгән, исәпсез-хисапсыз юллар ачылган, сансыз шәһәрләр вакыт узу белән күтәрелгән, үзгәргән. Ләкин халык җырлары буларның барысыннан да тыш кешеләр күңелендә сакланган иң даими мирасларның берсенә әйләнгән. Балкан нәкъ менә шундый урын. Дунай ярларында, Мерис суларында, Родопның томанлы сүзәклекләрендә, Вардар елгасы агымында һәм Рөмәлинең борынгы шәһәрләрендә яңгыраган көйләр гасырлар аша бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән. Бу көйләр музыка гына түгел, алар күченүләр, аерылышулар, кавышулар, туйлар, бәйрәмнәр, мәхәббәтләр һәм истәлекләр тавышлары. Румелия географик урын гына түгел, мәдәни атмосферада госманлылар формалаштырган шәһәрләр һәм базарлар белән бер рәттән бу шәһәрләрнең тавышлары да мирасның бер өлеше. Азан, мөнәҗәтләр, халык җырлары һәм бишек җырлары булар барысы да бер үк цивилизацияның төрле яңгырашлары. Румәле музыкасы бу авазларның кушылуыннан туган. Тарих дәвамында Балкан күп мәдәниятлар очрашкан, кисешкән урын булган һәм төрекләр бирегә шәһәрләрне генә түгел, үзләренең музыкаль традицияларын да алып килгән. Анадолу мәгамнары, суфийчылык тирәнлеге һәм халык көйләре Балканның җирле авазлары, тавышлары белән кушылып, ике дөньяның эзләрен үз эченә алган бай мирас тудырган. Румелия халык җырын тыңлаганда кеше бер үк вакытта шатлыкны да, кайгыны да сизә. Чөнки бу төбәк шатлыкны да, аерылышуны да кичергән. Туйлар, күченүләр һәм хушлашулар җырларда янәшә тора. Шулай ук табигать тә бу көйләрнең үзәгендә урын ала. Вардар елгасы көтүне, Дунай гырбәтне, Родоп таулары хәтер авазын йөртә. Гырбәт, көтү һәм аерылышу җырларның төп темасын тәшкил итсә, туйлар һәм бию көйләре бу дөньяның шатлыклы йөзен чагылдыра. Бу контрастлар арасында Балкан халкы көчле ныклык күрсәткән, хәтта кайгы-хәсрәтне дә тавышка әйләндергән.
Румәлия музыкасының мөһим чыганакларының берсе суфичлык традициясе. Балкан шәһәрләрендәге дәрвишләр йортлары рухи тормыштан гына түгел, музыкаль мәдәниятның да үзәкләренә әйләнә. Мөнәҗәтләр җанны, рухны тирәнәткән атмосфера тудыра. Шулай итеп, халык музыкасының җылылыгы һәм суфичлык музыкасының тирәнлеге бер үк географиядә янәшә яши. Өскеп, Призрен һәм Мостер кебек шәһәрләрнең үз тавышлары булса һәм көйләре үзгәрсә дә, уртак хәтер хисләрне берләштерә. Румәлия халык җырларында хатын-кызлар, күперләр һәм күченү темаларына киң урын бирелә. Хатын-кызлар көтү һәм сагынуны чагылдыра, күперләр кешеләрне һәм хәтерләрне берләштерә. Күченү бу музыканың иң тирән изе. Балканнан Анадолуга күченгән кешеләр халык җырларын үзләре белән алып киләләр һәм шулай итеп көйләр яңа шәһәрләрдә яшәвен дәвам итә. Бу мәдәният эчендә курай, сырнай, барабан һәм саз төрендәге музыка кораллары география рухын йөртә. Табигать, ел фасыллары һәм көндәлек тормыш халык җырларының табигый өлешләре. Тамырлардан күтәрелгән тавышлар Балкан шәһәрләренең таш урамнарыннан, далалардан һәм таулардан килә. Бу тавышларда халык җырларының чын ватаны кеше йөрәге. Румәлия көйләре дә бу йөрәктә яшәүне дәвам итә. Дунай, Вардар һәм Румәлия урамнарындагы урта хәтер безгә шуны пышылдый. Халык җырлары яшәгәндә хатирәләр югалмаячак. Румәлия музыкасы мәхәббәт, сагыну, шатлык һәм кайгыны чагылдырып, елга кебек агуын дәвам итә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, төрки дөньяның мәдәни мирасы тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Tataristan haberleri. Татарстандагы һәм татар дөньясындагы кайбер вакыйгаларга кыскача күзәтү. Узган елларда Казанда Сабантуй билгеләп үтелде. Төп бәйрәм Тынычлык бистәсендә узды. Анда кунаклар һәм башкала халкы җыелды. Сабантуй һәр вакыттагыча искиткеч һәм матур, хәтта чәчү эшләренең төгәлләнүен символлаштырган яңгыр да яуды. Димәк, уңыш яхшы булачак дип ассызыклады Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов. Татарстан парламенты спикеры вазифаларын башкаручы Марат Әхмәтов Казанда Аккош күле янындагы мәйданчыкта узучы Сабантуенда булды һәм башкала халкын, кунакларны бәйрәм белән котлады. Бәйрәм кунаклары татар авылының традицияләре, халык һөнәрләре, милли аш-су һәм җирле коллективларның иҗаты белән танышты. Сабантуйда катнашучыларга мөрәҗәгать итеп Марат Әхмәтов милли традицияләрне яшь буынга тапшыруның мөһимлеген аерым билгеләп үтте. Яшьләр безнең гореф-гадәтләребезне онытмаска тиеш. Сабантуй тарихны, туган телне, бер-береңне хөрмәт итүне, уңышларга сөенү һәм бер зур гаиләдә яшәү сәләтен берләштерә. Үз мәдәниятен, гореф-гадәтләрен һәм телен хөрмәт иткән кеше башка халыкларның мәдәниятенә дә шундый ук хөрмәт белән караячак. Бу безне тагын да ныграк берләштерә һәм якынайта, диде ул. 27 июньдә исә Пенза өлкәсенең Кузнецкий районы Дәхтәрни авылында узачак 16-нчы Бөтенрусия авыл Сабантуен оештыручылар яңа гастрономия рекорды куярга җыена. Бу хакта Бөтендөнья татар конгрессы матбугат хезмәте хәбәр итә.
Пермь крайында узган 15-нче Бөтен Русия авыл сабан туенда шеф-поварлар гомуми авырлыгы 857 килограммнан артык булган 3414 порция татарча азу әзерләгән иде. Бу милли рекорд булды. Хәзер исә партнерлар ярдәмендә Дахтарнида 1000 килограмм авырлыкта милли ризык әзерләү күздә тотыла. Яңартылган гастро-рекорд Русия рекордлары гастрономия китабына кертелергә тиеш. Казанда 9-нчы тапкыр Нәүрүз халыкара театр фестивале узды. Быел ул белем бирү форумы форматында 15-нче июньнән 20-нче июньгә кадәр булды. Быелгы форум үзенчәлекле, чөнки быел Казан ислам дөньясының мәдәни башкаласы дип игълан ителде. Бу тема безнең фестиваль эшендә чагылыш таба дип белдерде Татарстан мәдәният министры урынбасары Ленар Хакимҗанов форумны ачу тантанасында. Быел театр форумында катнашучылар саны 300дән артып китә. Чара белем бирү форматында булса да, программада берничә спектакль дә бар. Форум кысаларында Тинчурин театрының кече сәхнәсендә Малайзия труппасының Макбет спектакле тәкъдим ителде. Аны Фәрит Бикшәнтәевнең Күңелем кукурузы һәм Айдар Җаббаровның Хыял артыннан спектакльләре тулыландырды. Әлбәттә, 17 июльдән 2 августка кадәр Кара күз этно-модерн фестивале узачак. Татарстан мәдәният министры Ирада Аюпова фестивальнең республиканың иң зур мәдәни вакыйгаларының берсенә һәм Әлмәтнең визит карточкасына әверелүен билгеләп узды. Кара күз программасына этнофестиваль, гастрофестиваль, хореография, заманча һәм урам театры, урам мәдәнияте, рәсем сәнгате, орган музыкасы, джаз һәм автор җырлары фестивальләре кергән. Шулай ук модалы Әлмәт проектлары, экология китап фестивальләре һәм башка чаралар планлаштырылган. Экофестиваль турында әйткәндә Ирада Аюпова аның куллану культурасына багышланганлыгын билгеләп узды. Бездә бәрәкәт дигән сүз бар. Менә шул рәвешле һәр нәрсәне бәрәкәтле куллану турында сөйләү мөһим диде ул. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыруны әзерләгәндә Интертат электрон газета, Татаринформ мәгълүмат агентлыгы, Татарстан рәисенең порталы һәм башка рәсми чыганаклардан файдаланылды. Татарстан хәбәрләре. Тапшыруларыбызны төгәлләр алдыннан кайбер хәбәрләр кыскача. Польша илбашы Навроцкий 23-24 июнь көннәрендә Төркиягә рәсми сәфәр ясый. Төрки дәүләтләр арасында электрон сәүдә һәм цифрлы хезмәтләр җиңеләячәк. Газада Израиль һөҗүмендә бер фәләстинле һәлак булган, 3 кеше яраланган. Иранның баш сөйләшүчесе Мөхәммәд Багир Галибов АКШ Израильнең Иранга каршы сугышын туктату максатыннан алып барылган сөйләшүләрдән соң Ормуз бугазы Тәһран тарафыннан идара ителәчәк дип белдерде. Булар кайбер хәбәрләр кыскача иде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trdinla.com интернет сәхифәсе аша Вот-Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирда киләсе очрашуга кадәр.